Дөньядагы чәчәкләрнең патшасыдыр лилия. Лилияләр, гөлләр патшасына сокланмый мөмкин түгел. Мәктәп ишек алдына килеп керүгә бөтен игътибар бу чәчәкләргә юнәлә. Тирә-якка матурлык биреп үсеп утыралар. Аларны укытучылар коллективы һәм техник хезмәткәрләр тәрбияләп тора икән. Бу лилияләр безнең дүрт ел тамы назад утырткан идек. Капремонттан соң була инде ул. Менә шуннан бирле ел да шулай матураеп, зурая баралар алар, матурая баралар. Күрәсез, менә биенге көндә нинди. Именно шул вакытны биенге көннәрне чәчәк аттылар алар. Ну, үзенең чәчәкләр аткач, шул инде матурлыгы шунда күренә. Без дә күп дибез инде, аның авылда да лили, лилияләр күп. Может быть, шуның өчен дәдер инде безнең. Чәчәкләр үстерү, укучыларга эстетик тәрбия бирүнең бер алымы, дип саный мәктәп җитәкчесе. Мәктәп яны кишәрлегендә дә аларның төрледән-төрлесе үсә. Бер үк вакытта яшелчәне дә күп итеп утыртканнар. Хәзер җиләк-җимеш, карлыган җыю вакыты. Уңыш быел да яхшы, диләр биредә эшләүчеләр. Без карлыганнардан ясыйбыз компот и варенье. Ул балалар өчен инде шунда. Уку елы барышында җәен бакчада үстерелгән яшелчә, ясаган төрле кайнатмалар мәктәп ашханәсендә кулланыла. Пандемиягә бәйле, быел хезмәт һәм ял чирегендә мәктәп яны кишәрлегендә укытучылар һәм техник хезмәткәрләр эшләгән. Яңа уку елында мәктәп бусагасын 100 дән артык бала атлап керәчәк.